Бүген бездә кунакта Сибай калаһының 24-нче һөнәрслек лицей директоры, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты, кала советы депутаты Гайса Әхмәдулла улы Хәсәнов. Хәерле кич. Хәерле кич. Иретеп ябештыручы, монтажчы, автомеханик, балта астаһы, ашнакчы һәм башка һөнәрләргә өйрәтәләр лицейда. Уларга бу һөнәрләргә эшсе һөнәрне тик мохтаҗлык бүген инде кимәлдә 21-нче буатта. Беренче һорау: укырга теләүчеләр күпме? Гүзәл, рөхсәт итсәң, мин башта моны бүгенге көндә, ошо көндәрдә инде Өфө калаһында үткән форумдан башлар идем. Бик яхшы. Гомумән форум менән бу һорау бәйлеме? Бәйле. Безнең белем алу системасы дип әйтәйекме, мәгариф, гомумән мәгариф турында күптән үзгәртеп кору мәсьәләләре дип һөйләйбез инде. Бүгенге торышы мәгарифтең киләчәккә нинди юнәлештә таман атлайбыз. Шул мәсьәләләрдә менә ошо көндәрдә Өфөлә зур форум үтте. Шул форумның көндәрендә инде менә бүген Өфө калаһының 64-нче һөнәрчелек лицейында фәнни гамәли конференцияның бер өлеше булды. Без менә монда коллегалар белән әлбәттә ошо мәсьәләләрне күтәреп, күптәнге мәсьәләләрне күтәреп, менә мөмкинчелекләрдән файдаланып әйтәм, шунла безнең менә мәгълүмат, информация, менә һезнең структураларга үзебезнең теләктә бар инде. Артабанга ошо менә мәсьәләләрдә гомумән ешрак нигә повестка дөнья сыгарырга дигән коллегалардан һезгә сәлам да булды инде. Мин менә шул форумдан һуң бүген калып менә һезнең сакыруыгызга ихлас. Кимерде кадуында һуңагар инде. Бүгенге көндә эшчеләр мәсьәләһе гомумән ысынапта бик зур көнүзәк мәсьәлә булып тора. Аның проблемаһы бик тармаклы, күп дип әйтеп булайны. Бүген хөкүмәтебезнең җитәкчесе Владимир Ильич Путин 2020 елгы мега стратегияга юнәлешле 25 миллион эшче һөнәрләр әдерләргә дигән нәйдә куйды бит инде, бурыста куйды. Моны мин нимә дип әйтим? Заман талабына ярашлы, заман җәмгыять үсә, үзгәрә, үсештәр кызганычка каршы гел бер төрле генә бармай, ул һикәлтәле кризистардан һуң тотрыклы вакыттар башлана бит инде. Моны кризистар үтеп китә баралар һәм моны бүгенге көндә эшче кулдар на повестку дня дип моны русалап әйтәм. Бүгенге көнүзәк мәсьәлә булып, сыга сынапта мохтаҗлык бик зур. Димәк, үзгәрешләр күптән кирәк иде. Бүгенге бу көндәрдәге форумда хәтта ошо мәсьәләләрне күтәрдегез һәм әгәр бигрәк тә инде дәүләт кимәлендә бу мәсьәлә каралган икән, артабан уны ныклап тотынырга һәм тормышка ашырга дигән карарга килдегез. Әлбәттә. Ең һәлгарып эшкә тотынырга гына калды инде. Элекке СПТУлар менән без сагыштырып дөрес эшләйбезме? Дөрестер, чөнки сынапта менә үсешмәле нимә дип әйтергә инде, нимәлегәлер нигезләнеп килә бит. Менә безнең лицейга кагылышлы, әгәр дә инде менә 1954-нче алыф, менә шул 1954-нче елда барлыкка килгән безнең лицей. Хугыштан һуңгы елдар тергеҙеү менә безнең Сибай калаһында ошо безнең лицей Сибай калаһын гына түгел, гомумән регионда бүтән булган төзелештәр менән бәйле. Шул Сибай калаһын төзүче лицей дип әйтсәк тә ярар. Бүтән шунда укып сыгып торгандар, төзеп торгандар һәм кала үсә барган. Әлбәттә, менә бүгенге көн заман талаптары башкасарак әлбәттә. Бүген ултыралла һөйләшербез дип уйлыйм. Яшьтәр бүген кызыкханалар, менә бүген форумдалар без бик шул темалар күп һөйләштегендә. Чөнки нимә генә тимә, Гайса Әхмәдулла улы элек бит инде советтар заманында без бәләкәй сактарда ничек була торгайны. Яхшы укый икән вузга, насар укый икән ПТУ. Укытучылар алдан иткәтеп янап куйган. Бына укымаһаң, ПТУга барырһың әле, ясы ПТУга. Бүген улай дип кенә аптыратырмын димә, укучыларда беренчедән вуз һәркемнең тирнек хәленнән килә торган эшкә әйләнде. Белемең булмаган хәлдә лә аксаң бар икән, түләйһең дә инәһең, түләп укыйһың да, ришавәт бирә укытучыларга шуннан диплом алып берәй шәп кеше түрә булып китәһең бит инде. Икенче яктан ашнаксы, механик өстендә бизнес асу өчен бөтә шартлар бар. Берәй шина монтажасы да иде инде. Куәтләйһегезме? Әйтелгәндер килешәһегезме әллә юкмы? Куәтләйм, чөнки моны әвәлге безнең борын замандардан калган әйтемнәр бар бит инде. Егет кешегә 70 төрле һөнәр. Әйткәндә тап ошында укыгандар хакында. Чөнки моны безнең атайлар да гел әйтә торганнар. Иң беренче һөнәр моны ир кешегә, егет кешегә гомумән машина йөртә белүдә, моны электрик булуда, бүтән төрле моны атайым гел әйтә инде үзе. Мин моны киномеханик, монда радист, монда һәм башка. Шуңа без моны бүгенге көндә бу мәсьәлә актуаль һәм анда
ныграк актуальлашып бара, чөнки сынапта үсеш мәлендә, менә бүгенге көндә эшсе һөнәрдәр улар иртәгә, менә без базар шартларында яшәйбез бит инде, иртәгә үзләренең хөкүмәт менән шундай ни алынды бит инде. Әүвәл бөтен нәмәләр государственный хөкүмәт милки булһа, бүген бәлки ул милекте менә шәхси кешеләргә, эшкуарларга тапшырырга күпләп. Бу үзен аклайсак. Үзен аклайсак, һәм һәр әйткән менә шиномонтажкалар. Улар бит менә автомеханиктар, һәм башка. Бездә укып сыккан кешеләр. Бездә укып сыккан кешеләр, алар үзләренең бер заман үзләренең эшләрен алып китерделәр. Һәм Гайса Әхмәдулла улын каршыла алдырдылар. Бак, безнең директор килгән хәзер һәргә ниндидер ташлаба менә дип кем белә. Ришвәт сиккә коррупция килгәндә, бәлки уңһыз мөмкин дә түгелдер. Бер юлы әйтеп китергә теләйм, якын киләсәктә мин коррупциягә каршы сынлап та көрәшергә кирәкме дигән харамнан махсус репортаж эшләргә янам. Бер юлы һезнең фикерегезне лә белеп китәм, лицей директорлар буларак. Әйтик, шул студентка уңһыз, күстәнәсез, укытучысына бүләкһез булдырып буламы һәм кирәкме? Күбрәк авылдардан килеп укыйлар бит инде. Сумка әйтеп кады йөрәген, балын тултыргандар да инде. Бүреләр дә карактар да итән дигәндәй. Беркемгә лә зыян юк кебек. Бәхетләшә Аллаһ. Гүзәл, һез бuna бик бер сетрекле мәсьәләне күтәрәһегез тәэминде. Худ араһында әйтеп китергә теләйһегез. Темагыз сынапта глобаль дип әйтәм. Чөнки был решиватьлек мәсьәләһе, ул авыру, сир тимен аны. Ул безнең генә республикага мәсәлән, или илгә генә хас түгел, ул бөтен глобаль, бөтен илдә лә, бөтен планеталарда, юкка гына менә Берләшкән Милләттәр оешмаһында ла шундай конвенция бар, кызганычка каршы безнең ил аны әле рахламаган шикелле, но ул яһәттән дә безнең хөкүмәт кимәлендә зур мәсьәләләр уже куела, моны һораудар. Был күмәгебез күмәкләп был нигә каршы әлбәттә көрәш алып барырга кирәк. Безнең һөнәрчелек лицее турында килгәндә, менә мин ихласлап әйтә алам, бездә контингент, менә без сынапта шул тиклем социаль мәсьәләләрдә күтәреп чыгара. Менә бүгенге форумга да әйләнеп кайтабыз. Безнең балалар, контингентлар бүген не дип әйтергә инде, менә сироталар, ата-әсәләре булмаган. Кимәл күбрәк авылдан. Авылдан, ну, менә алар бүгенге көндә бездә бушлай белем алалар, Һәм улардан беркем дә ришвәт яһә күстәнәс талап итмәй, һәм ул нәмә безнең лицейда не принято. Аңгык нәмәләр менән без булышмайбыз диткәндә. Әйтәйек инде бер төрле, икенче төрлерәк югары уку яһә, башка төрле уку йортында ондайрак әйберләргә ничек карыйсыз? Тура утырып кырын һөйләпмәй инде Гүзәл. Әлбәттә, бүген җәмгыять үсешә дибез бит инде. Аның ук әйберләр дә бар, ишетеп торабыз бит инде. Булып та китәләрдер. Монда проблема бик төптәрәктер дип уйлыйм инде. Чөнки бүген шул ук ябай гына укытучы или ябай гына эшмәкәр, медик, мантаным, мәсәлән, аларның эш нидәрелә бик түбән бит инде. Ну, монда мин нимә дип әйтмәкче булам инде. Кешенең тәрбияһенә бәйлеләр, наверное. Һәм мин һич кенә акламасым. Беләһегезме, әлбәттә теге бирүсе бар, алусы бар. Алусы булганда бирүсе булса, һәм бирүсе булганда алусы булса. Шуга был әхлакый нормаларга кайтып калалар дип уйлайм был хорау, чөнки был хорау менән әлбәттә җәмгыять бик көрәш алып барырга тиештер. Табарынырга тиештер дип әйткәндә. Шул уку йортлары, ягъни һәркем үзенең яшәгән, эшләгән урыннан башлаһа, шуннан артыгын китәсәк. Һез заманында Урал аръягы университетын, институтын аскан кеше бит инде, директор филиалын аскан. Унан һоң эшләгәнһегез МТС системаһында. Ягъни уны асканһыгыз Урал аръягында. Асманым, но аны тергеү, оештыру мәсьәләләрендә катнашылды, эшләргә туры килде. Тәҗрибә ару гына. Ну, мин диплом буенча агрономмын. 1926 ел Ашкорт дәүләт ул вакытта авыл хуҗалыгы институты дип атала торган. Уны тамамларга туры килде һәм үзебезнең туган яктарда Ленин орденлы Янайыр совхоз техникумында һәм хуҗалыктарда авыл хуҗалыгы буенча миңа эшләргә туры килде. Был тема миңа яңа түгел инде, әлбәттә. Хикерп түгел, яйлап атлап менгән, барыһын да күргән, тойган, тәҗрибә туплаган. Кеше бүген, ирегет бүген бездә кунакта, Кала Советы депутаты, лицей директоры, гомумән тәҗрибәле ирегет, зыялы кеше буларак, шулай да әйтелгәндә дәвам итеп, бүгенге укыту системаһында һәдә нимә канәгатьләндермәй һәм нимә канәгатьләндерә. Бүгенге форумда ул хакта һүз булганда. Сынапта
темалар бик тәрән, глобаль, мин кыскасырак сөйләргә тырышайм. Әлбәттә, мин әйтәм бит, заман моны яңа талаптар, яңа нидер куя, яңа бурычлар куя. Бүгенге көндә безнең материаль база әүвәл бәлки ул yetişli булгандыр. Бүгенге көндә моны заман битендә шул тиклем алга китте, информатизациялар, коммуникациялар, технологиялар. Бүгенге балалар башка. Бүгенге ул балаларды кызыксындырып укуга ялеп итер өчен безгә әлбәттә системаны үзгәртеп, моны мин ризамын бүген моны балалар баксасында, гомумән мәгариф системасында шәхси балалар баксалары, мәктәптәр дә барлыкка килә башланы. Ул тенденция артабан үсеш алыр дип уйлайм. Һәм үзенә күрә конкуренция. Без бит инде барыбыз да бюджет системасындагы оешмалар бар. Мәгариф системасында эшләү генә түгел, калгандар да безнең системалла бәлки шәхси нидер барлыкка килер. Ул үзенә күрә бер ярыш булыр дип уйлайм. Чөнки моны бүгенге әйтеп киттем инде 64нче һөнәрчелек лицейында мин бик ысың күңелдән кыланып килеп утырам бүгенге студияга. Ондагы база бик заманына, талабына ярашлы рәвештә алып барыла. Ул коллектив бик конкурентоспособный дибезме? Багар шартларында алар әлбәттә балалар да бик теләп укый. Ул яһәттән үзебезнең лицей турында әйтеп үтмәксемен. Безнең күп тармаклы лицей. Бүген балалар килә безгә, без планнарда тутырып торабыз. Балалар килә, укыйлар. Һәм сыгарылган безнең нәйдәрбез, укучыларыбыз, алар үзләренең урындарын табалар хезмәт базарында. Но әйттем инде, сынап та бүген компьютер заманы, бүген һәрберсенең ул балаларның кесә телефоннары, алар бер-берсе белән моны бүтән телдә дип әйткәндә булай инде һөйләшәләр. Шуга безгә моны укытучыларга, гомумән мәгариф системасында эшләүче кешеләргә дип уйлайм. Ул балаларның теленә күсеп, алар белән бергәләп калышмаска, аларга яңа кимәлдәге мәсьәләләр, бурычлар куйыр кирәк дип уйлайм. Әйтәйек, онда компьютерда яхшы белергә, интернетта белергә, кесә телефоннарында, онда iPhone яисә башка төрле бер терминнәр дип аптырап утырмаскаймы. 246-31-251-76-31 бүген бездә кунакта Гайса Әхмәдулла улы Хәсәнов, бу ир-егет безнең кунак, һезнең күптәрегезгә яхшы таныштыр. Инде уку йортларын шәхси кулдарга күсерүгә килгән вакытта, әгәр дә күсерһәк, әллә баягы без худа алып барган ниндидер социаль катламдың ул бит инде аксалы буласак, уга мөмкинлеге булмавы ихтимал. Әллә теге шундыйрак та фикердә әйтергә теләгәнегезме? Әйдә күбрәк күсендер дә үзара унда ярышындар, әбнә без һәрвакыт конкуренцияның ситтә буласак бедим. Безгә ундай талап куелмаячак. Без һәрвакыт кабул итәсәк. Әллә үзегезнең шулай һөнәрчелек лицейында әйтәйек шул тарафта бәлки шәхсән кулдарга күсәүен диләрнегез. Мин нимә дип әйтмәкче булам моны үзенең мәгънәгә кирәк бит инде. Моны әлбәттә һәр төрле оешмаларда, һәр төрле формаларга моны хөкүмәт кимәлендә генә түгел, төрле оешмалар, учреждениялар үзләрен булдырган инде димәкче бит. И әлбәттә моны ярыш совет вакытында әүвәлрәк дип әйтәйекме, бүтән төрле нидер бурычлар торган бит. Балаларды әдерләргә гомумән хөкүмәт системасында тормышка әдерләргә. Бүген башкасарак бурычлар куела. Тормышка яраклашырга һәм моны шәхси эшкуарлык, бер-берсе белән ярышып эшләгән эшкуарларның хөдемтәһе, эш хөдемтәһе весомыйрак була бит инде. Һәм моны мин нимә тиендем, һәр вакыт шул ярыш сәме булырга тиеш. Бер-берсе белән ярышкан. Әлбәттә, моны бүгенге көндә без ярышып эшләйбез. Безнең моны күршеләр, без һәр вакыт моны бер-беребезгә шайтып йөрибез. Тупланган опыт турында һәм башка эшләр белән шайтып сагыштырмаса, нитһәң китеп бара. Әлбәттә, һораулар бик күп, канәгатьләнмәгән урыннар бар диебез. Моны бүгенге көндә бәлки акса әлбәттә һәр вакытта әйтмәй, но бүген матди техник базаны ныгыту өчен моны бирелгән безгә хөкүмәт менән бирелгән имуществоны тоту, мәсәлән, электроэнергия бүтән төрле ниләр, моны сыгымдар бит бик зур. Аларды моны шактый итеп тотыр өчен күп кенә сыгымдар кирәк. Шуга моны безнең бюджет учрежденияларына артабан
ошо базар иктисадында эшләргә өйрәнергә, бәлки акча эшләргә лә өйрәнергә кирәктер дим инде. Хәтта бәлки заман талабы. Заман талабылар да, әйе. Һәм менә безнең битендә хөкүмәтебезнең бүген президент дип әйтәм, республика президенты безнең алда бурыч куя, менә реальный экономиканың кимәленә укытучыларның эш хактарын күтәрергә дип менә без үзебезнең лицей ул яһәттән һәм менә бүген билдәле булды инде, без күрдек, бүтән лицейларда ул нидән эшләйдәр, эш алып баралар аның өстендә. Мин тегемән тулгынса килешәм. Инде шул ук бердәм дәүләт имтиханы, имтихандар тапшыру башкаһы һезнең лицей исендә үзенә генә хас нидер система бармы һәм уга ярашлы укучыларның укуын, имтихандар бирүен еңелләштерелгән, ябайлаштырылган усулдар? Юк, артык яңалыктар бик юк. Без менә традицион һәм бу дөрестер дә, әйе, без менә 9 класс нигезендә күпләп кабул итәбез. Безнең менә ел һайын 250 бала безнең лицейга кабул ителә. Аларның күбеһе 9 класс нигезендә, сыйныф нигезендә, 11 класстан соң да без алабыз. Шуннан соң рөхсәт әйтеп үтеп китәм дигән безнең борынрак дөресе 1992 елда укыту центры перспектива дип атала ул. Хозрасчет нигезендә шуны харарман дип ултыраймы? Ул бик заман талабы. Акыллы итәкчеләр булган, менә миннән алда эшләгән итәкчеләр. Шуны алар вакытында индереп калгандар һәм бүген без ул яһәттән үстерү эшендә эшләйбез инде. Бүген райондар менән үзебезнең организация, учреждениелар менән укыту, переквалификация күп мәсьәләләр белән без булышабыз. Бүген уңышлы рәвештә дип әйтәм инде. Һәм артаман ошо юнәлеште артаманда үстерергә дигән ниятдә без. Хупларга гына кала. Һәм һезнең лицейда итәкләүгә ничә ел булып китә? Мин лицейда ел ярым гына эшләйм әле бу лицейда. Әмма ул шул вакыт эчендә лә күп мәчетләр башкарып өлгерергә мөмкин. Һәм без бүген уку йорты, белем алу хакында гына һүз алып бармайсак, без һез бит инде тарих дип мөккибән киткән кеше Гайса Хәсәнов, үзегезнең шәҗәрәгезне төзегән кеше. Һез нинди кешенең, бөек кешенең нәселе булып сыгаһыгыз дип һорау яздым да, бүген һез бунда һезнең менә осрашкас, студияга ингәс, миңа китап бүләк иткәс, бу һорауга җавап тапканымды шунда ук аңладым. Хәмитова Фәния Зәйнулла кызы Кирәй Мәргән һәм уның нәселе. Потомки һез димәк Кирәй Мәргәнгә барып тоташа һезнең нәсел. Афарин, шул тиклем шәп китап. Искитмәле, эмоциялар гына, калын, яхшы һәм касан башланды бу шәп эш, күпме вакыт талап итте һәм кемдер улар һезнең нәселдәге бөек кешеләр? Гомумән, сынатта менә шәҗәрәләргә килгәндә, без үзебезнең лицейда дип әйтәм инде, һәр вакыт ошо мәсьәләгә зур игътибар бирәбез. Ел һайын хәтһез генә шәҗәрә салбарларын без барлап, үзебезнең менә коллектив, укучылар да ялар, шундай бурыч куелган. Менә соңгы 4-5 елда бик әүдем ошо эш менән безнең укучылар да катнаша. Безнең үзебезнең лицейда узак еллар укыткан укытучылар, мастерларның без тоже бовындарын барлап, сагабына кыдык өчен дип әйтәм инде. Безнең катнаш гаиләләр дә бар бит инде. Ул гаиләләрнең дә шәҗәрәләрен теге менә улар үдәре әйтенде, без башкорт халкы һәммәк бик унга игътибар бирмәй торгайнык. Менә ошо шәҗәрәләрдән соң без кыдык кына башланык. Һәм үзебезнең ата-бабаларны барлау бердән авыр эш, икенчедән үзебезнең күңел өчен бик күңелгә ятырлык эш дип алып баралар. Зур эш. Әйе. Әлбәттә, дөрес әйттегез. Минем ата-әсәй, менә мин укытучы гаиләһеннән Хәмитов Хөснетдин Хайбуллович. Хөснетдин Хайбуллович минем олатай тишкеше, әйе. Хөснетдин Хайбуллович менән менә әйттем инде Фәния Зайнулловна һезгә бүләк иткән китап. Улар бик олы яшьтә булуларына карамастан бик актив кешеләр. Уна бүген бүтән булган ошо эшләрдә улар алып баралар. Менә китап бул тәүге генә китап түгел, артабанга сыгарыла торган китаптар да әзерләнә. Мин уларга менә зур итеп рәхмәт әйтеп китмәксемен инде. Чөнки ошо китапты язганда менә анда Расих Агзам улы Хәмитов та зур булышлык ярдәм иткәйне. Мин безнең фамилия Хәсәнов, чөнки без сылбырды менә барлап каран инек. Мөхәммәд Хәсән дигән картатайым безнең фамилияга бирүсе инде. Мөхәммәд Хәсән Хәмитов булган. Ул Харунжи менә без әйтәбез инде, борынгы ихтилалдар, тормыш багасы төрле булган бит инде. Шуннан соң шул нәйдәрдән соң менә беренче
Хукышка, Парижга барып җитү себебен зат тидәрендә менә учаллар дип әйтәм инде, минем әсәй учалы ягыныкы. Тугандар, безнең нәсел бик көчле, ырыслы, тукымды, давыллы дип әйтәләр. Учалның кайда микән дип һорап утырмагандыр, син Ишмәкәй авылын дип әйтеп үтә. Әйе, без учалы яктарында инә тидәр. Әсәем Разия Кирам кызы фамилияһы Илһамова, бүген Хасанова. Ул алар атайым менән Муллакай авылы Баймак районында. Улар икеһе укытучылар, ябай гына түгел дип әйтәм инде. Россия Федерациясының мәгариф отличниктары, атказанган укытучылар. Атайым турында бер-ике сүз рөхсәт әйтәм дигән. Ул укытучы гына түгел, ул һәм моны кадак итеп сөйләгәндә ул строительдә, төзүчеләр дип Баймак районында үз мәктәпте халдырып, шулда директор булып эшләгән. Зур укытучылар, атайымдар бүген әлбәттә тапшырылды тыңлайдардыр. Атайым турында мен атайым әсәем турында сын рәвештә горурлана алам. Безнең менә минем кустыла, һеңлекәштәр дә барыһы мәгариф системаһында эшләйдер. Һәм зур уңышларга ирешкән. Менә кусты Сибайканаһында безнең җитәкләй инде мәгариф системаһын бүлеген һеңлекәш Баймакта, икенче һеңлекәш Хайбулла районының Үдәге Акъярда тоже мәктәптә укытучы. Менә караем да китапты, бында нәселдәр. Акназар Зәкәрия гайда бар икән, Әхмәр Үтәбай да бар икән, әйеме? Һәм башкалар бик күптәр бында билдәле кешеләр, нәселдән булса, Мөҗәвир хәзрәт. Һәм авылның 200 еллыгы тинеге бит инде. Әйе. Менә мин әйттем инде, атай безнең Манхар авылныкы. Манхар авылы 1812 елда барлыкка килгән. Аның ул борын безнең авылдарга хас булган инде 2 исемле Бәхтигәрәй, Манхар дип йөртәләр. Менә Үдәрхәндә әйтеп үтәм инде, Баймак районы, менә орг комитет бүгенге көндә төрле оешма мәсьәләләрен, сессияләрендә ул мероприятиены тиешле кимәлдә үткәрергә дип шундай бурычлар куела. Мин белүемсә инде, Фәния Зайнуллина анда тоже бик актив катнаша. Шуга мин әйтмәксем инде, менә безнең якта билдәле шәхестәр, безнең гомумән менә Баймак, Урал аръягы яктарында моның күк нәселдәр бихисап, ардаклы шәхестәр бик күп. Менә бүген мин әйтәм инде, безнең бавындың да ошо бавындар тезмәһенең дә кирәймәргәнгә барып тоташуы, ул документаль рәвештә бис расланган. Әйттем инде борын, менә ревизская сказка дип атала, сказка дип аталар, улар баягы язмалар алып бару. Шунда безнең картатайларның кем булгандары, нисегрәк яшәгәннәре барыһы китапта. Китап сыгарусы һәм шәҗәрә турында, үзенең нәселе, шу бавындар турында китап сыгарусы кирәк шикелле. Һәрхәлдә һәр кемнең аерым китап сыгарга үзенең нәселе хакында ай-һай шулай итеп. Әмма әйтеүгезсә бит инде бына элекке борынгы язмаларны күтәрү бәлки бик үк авыргала туры килмәгәндер. Бүгенгеләрен табу кеше бик катышмай тигез инде. Шулай, менә борын нигә кагызга язылгас, улар хакланып калган. Бүгенге көнгә кагылышлы мин әйтеп үтмәксемен, сынапта бигрәк тә бәлки яшьтәр өчен был аваздыр. Бер-бере белән әлбәттә катнашып, бер-беренең нидәрен белеп, тамырларын, чөнки менә кешенең тамырлары, кесерткән тамырынан да күп тидер бит, менә көлепме, уенлы гөлкөле типме, Урал аръягының ата-бабалары барыһының да бер бит ул тидер. Сынапта бер тугандарыбыз килеп тә сыгабыз инде. Кайһы бер нидәр буенча. Кагыз көсе, китап көсе ул искитмәле зур көс. Нимә генә тимә, компьютер тиһәктә, интернет тиһәктә, бына ул кайда безнең төп байлык. Касандыр һез яшь сакта, без бала сакта дөньяны интернетлаштыру башланыр гына түгел, бит дөньяны басып алыр дип күз алдына ла килтерү түгелне, гомердә төшкән инмәсәк, әйберенә инде бүген тормышты кесә телефоннарыннан һәм компьютердан башка күз алдына килтерү мөмкин булмаган күп. Уның каравы бездә китапларның баһасы зур, бәсе тагыла арткандан арта бара, тагыла ямьлелек көчле ине, элек тере тавыш бар ине. Һәм тагыла бер яктан китап булһа, икенче яктан тере тавышман, һезнең башкаруда Ялан батыры дигән йырда бар ине. Ул бүген дә бар. Тыңлайбызмы? Тыңлайык әйдәгез. Хөрмәтле тыңлаучылар, Кала Советы депутаты, һөнәрлек лицее директоры һәм гомумән шәп кеше, үзенең шәҗәрәһен төдегән, китап сыгарган кеше Гайса Әхмәдулла улы Хәсәнов, ул яхшы гына йырсыла. Ялан батыры, эксклюзив өлеш, бик кирәк юлдашта була торган була әйбер. Тыңлайбыз.
Яшәп үскән егет Дандар алды иген кырында Күкрәгендә балкый алтын йондыз Йырлайык батыр турында Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Алтын диңгез итте бакылдарды Намыслы ир яланы батыры Хезмәтләрен хуплап үден хутлап Йырлайык без угадан йыры Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Күкрәгендә балкый алтын йондыз Алтын иген өсөн билдә ул Хезмәт өсөн шундай олы хөрмәт Безнең генә тулган илдә ул Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Яңрагынданы алып китен Ялан улы батыр егеттен Ялан улы батыр егеттен Гайса Хәсәнов һәм хор ялан батырларын тәрбияләүче, үстерүче һөнәрсез лицей-директоры, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты, Кала Советы депутаты Сибайдан кунак бүген авылакта. Әңгәмәне дәвам итәбез. Үзәл рәхмәт, моны хатирәләргә бирелеп алырга туры килде. Мин күрәм. 2008 елдагы сынапта студент явы вакытында безгә моны ошо хор менән үдемә сыгышырга туры килде, солировать итәргә. Моны бәлки мине бүген тыңлайдардыр, минең хабакташларым, бергә укыган курсташлар, бергә коллективтарда эшләгән иптәшләр. Мин аларга үземнең сәламымды ошо яраша yetkirganmender teminде. Бүләгемде. Кем белә, бәлки һөнәрсез училище лицейсын җавап бирә алмыйм. Урал Арьяг институтында бәлки бу ер гимн кимәрендәдер. Ул ярда сынаптан студентлар бик яратып башкардылар. Һәм моны кесә телефондарында ла ул был ер интернетта ла шундай үзенә күрә бер урын алып сынапта бик мәгънәле йөртеп кына инде. Килешәм Ялан батыры дигән ул бит инде исеме, мәгънәһе ни тора һәм гомумән Ялан батыры беләгезме, бунда хатта аңлатмалар артык. Инде интернеттан ысынлап та хатта шул Google аша Егагыз Хәсәнов дигән һәм Ялан батыры дигән йөрде. Ул эдләүс аша туйгансыз сыгарасак бернисә бит. Яшьтәр икенче хәбәр тибет. Улар элекке күк яба, ишанусан түгел, улар күпкә катмарлырак. Улар нанотехнологиялар заманда шәхес булып формалашкан, интернет, башка югары технологиялар белән катар үтешкән балалар, яшьтәр. Улардан Ялан батырлары тәрбияләү нинди кимәлдә көч таләп итә? Гүзәл, Ялан батырларына кытлык булмас дип мин нык кына әйтеп әйтә алам, чөнки безнең авыл егетләре уларга әлбиттә бүген шарттар тудырырга кирәк, мөмкинчелекләр тудырырга кирәк. Безнең яктар Ялан батырларына етерлек. Әлбиттә, бүген бер төрле әдрәк хәвеф туып китә, чөнки моны бер төрле формалар битне колхоз, совхозларның әвәлге гөрләп эшләп торган вакытлары кызганычка каршы китеп бара инде. Унда Ялан батырлары түгел, улар замансарак икән. Заманда алар үзләренең эшләрен алып баралар, көчле эшкә урыннар бар. Мин аларга уңышлар теләйм.
Шулай килешәм. Кемдер бүген яшьләрдә кара буяуларга мансырга тырыша, ондайлар менә килешмәйбез. Улар замана баллар гына, совет усыры путуларында бәлки ялкаулар күбрәк тә булгандыр. Бүгенгеләр бит инде үзләренә нимә кирәк икәнен яхшы белә, тегеләрен дәүләт мәҗбүр итеп укытты. Нимә генә тимә барыбер. Бәлки мин яңлышамдыр. Әйткәндәй, укучыларда ЭВМ операторы, страховка агенты, секретарь, реферант күп заманча һөнәрләргә укытуда каралган. Әйе. Һәм башка. Бен өстәрәк әйтеп үткән шикелле, без хөкүмәт учреждение буларак, моны 10 профессия буенча түләүһез һөнәргә бирәбез инде. Әмма моны был өстәмә бүген базар икътисадында бик кирәкле һөнәрләрне без тәкъдим итәбез инде балаларга. Бик күп зур хак түгел, әлбәттә теләүче балалар бар. Икешәр, өчәр һөнәргә ия булып тасагалар, вакытты бушка сарыф итмәенсә, мин ысынап та әйтәм, яшьләрнең төрлеһе бар. Бик һөнәр белән кызыксынып, менә эритеп ябыштыручылар, электриктар, бүтән төрле, бик күп без әйтәбез инде, менә категория Б тип машина йөртүчеләр һәм төрле, менә без үзебез тырышабыз артабанда. Әлбәттә бүтән булган һөнәрләрдә лицензиялы булмай, без үзебезнең профильдә менә артабанда хаклап, төзелеш юнәлешен хаклап калырга уйлайбыз инде. Шулай да кирәкле бүген яшьләргә кирәкле һөнәрләрдә лицензиялайбыз һәм алар үзләренең кирәк икәнлеген испатлай. Үзен аклай тулыганса. Һәм инде әйтеп үтәбез, укытучыларга эш хакын арттыруда, тап ошо балаларга белем бирүче педагогтар укытучыларның эш хакын арттыруда үзен аклайсак бит инде. Замана укучылар хакында үз баргас, ошо урында бер мәсьәләгә туктап китәйек, ул укытучы абруе. Без бит инде хәзер һәркем үз хокукларын белергә тиеш, якларга тиеш дип уран халабыз. Укытучылар еш кына хокукларын яулаучы балалардан һәм уларның ата-әниләреннән куркып, үз позицияларын бирергә, абруй мәсьәләһен төпкә яшергә мәҗбүр дип әйтәйек. Бәлки укытучыларга усалрак, талапсанрак булырга бирешмәскә, үз сүзендә һәм эшендә нык торырга кирәктер. Лицей директоры буларак, хуҗа буларак кызбага карата нимә әйтерһегез? Әлбәттә, мин кайда эшләһәм дә тәртип, мине шулай итеп тәрбияләнделәр, ата-әниләр. Тәртип, мин һәр эштең нигезендә тәртиптәйм инде. Сезнең лицейда, ягъни тәртип бар укытучы, бар укучы. Менә сынап та мин гүзәл рөхсәт итегез, әзгенә менә 2007 ел аграр университетның та эшләгән вакытта филиал директоры буларак без бер коллегалар белән сит илгә сыгып килгәнек. Англиялы буларга туры килде. Менә Кембридж, Оксфорд дип әйтәбез бит инде алар. Да, менә ничегрәк дип әйтергә, анда башкасырак. Алар менә укытучы белән укучы арасындагы дистанция бик кәмей. Дус, иптәш, тәрсә, мөгаллимәләр. Әмма ләкин менә бүген әйтергәрәк бит инде, безнең илдә лә, бүтән нидәрдә лә балаларның кайһы вакыт үзләрен бик үк тәрбияле тотмаулары килеп чыга бит. Ягъни улар дуслыкты һәм дистанцияны, аралыкты сакына икенчерәк төрле аңлай башлай, әгәр дә ундай аралыкка мөмкинлек бирһә. Бүгенге көндә безнең лицейда мәсәлән укытучылар укучыларга бик якын булырга тырыша. Бүген без менә үзебезнең лицейда инновацион программалар, компьютерлар белән бик шуның өчен менә үзебезнең сайт асып, без технологиягә якынрак булырга. Булай. Дөрес кенә әйткәндә, безнең менә психологларыбыз бар, тәрбиячеләребез бар, укытучылар менә якынрак булырга тырышалар. Дөрес кенә әйткәндә, мин кайһы вакыт артык әпәүләмәйбез микән дип тә уйлап куям. Балалар төрлечә була. Әлбәттә, бар бик тормышка әзер балалар бар. Тормышка бик үк төрлесәрәк эшләгән балалар бар инде. Төрлесә карашлар. Алар белән эшитергә туры килә. Шул хитиләр белән сагыштырганда, онда бит инде укытучы арасында дуслык көчле тинек, әмма онда еш кына беркемгә лә бернәмә кирәкмәй, беркем бернәмә лә талап итмәй, укыйһың яйлап, бер заман диплом яклап укып бетәң. Онда ла шулай беркем дә кабаландырмай. Бездә ул ысул һөдемтәһен бирер инеме икән, риторика. Менә нимә дип әйтәм инде, һөнәр ияһе, бүген заман баягы әйләнеп кайтабыз. Заман бик динамичный, бик алга. Шуның өчен әлбәттә гомер кыска кешенең. Шуга мин әйтер идем, иртәрәк һөнәр ияһе булһаң, артабан ул һөнәреңне камиллаштырырга кирәк. Бүтән төрле һөнәрләргә
камасауламаясак бит инде шулай бит. Шуга үзүң өстендә эшләү, әлбәттә, ул бик һәйбәт хадаттардыр теймен. Яшьтәр бер заман аңлаясактар инде ул ултырала, кайвакыт хуңна булып китә. Шуның өчен без яшьтәргә әйтәбез инде, вакытыгызны бушка сарыф итмәгез. Әлбәттә, һөнәрдәр йөр йөзендә бик күп. Менә бүген теге профессиялар бик күп, теләгәнеңдә һайлап ал дип. Артабан бер генә профессия гомерлек булмауы ихтимал. Шуга профессияңды артабан заман талаптарына ярашлы тагы бер тапкыр әйтәм инде, үзгәртергә лә туры киләсәк, бүтән икенче төрле эшләргә туры киләсәк. Әмма хәгымдә бер вакытында укырга, вакытында эшләргә. Лицейдан укучылар еш кабуламы һәм ни өчен? Гүзәл, без әлбәттә әйтәм бит, контингент турында әйттем, балаларны бик кыурга тырышмайбыз. Кайда баралар улар дигән, ягъни әмма бик тә бик килеп сыкмай икән. Сынапта бер-ике кеше елына бездән ул профессиялардан мәхрүм калып килә. Укытучылар. Без һәрбер укучы буенча индивидуально әйтәбез, без аны педагогик советта күмәкләп, менә тавыш биреп дигәндә инде. Кайһы вакытта танабыз, әлбәттә, бик авыр, кыен. Балалар олар, әйтәһеңдә, бик тә бик нечтәмәһә, һәрбер нең өчен үзең эшләнгән эшең өчен җавап бирергә кирәк. Моны балаларга ла шуны әйтеп беләм. Кулың белән эшләйһең икән, иң менән күтәрәһең. Кадрдар мәсьәләһен уларда алмаштыруга килгән вакытта кадрдар сынапта, менә дөрес әйтәһегез, гомумән укытучының абруе менән дә бәлки бәйлелер. Менә престижность дип әйтәбез бит инде. Нидер эш хактары бигрәк түбән. Шунлыга бүген укытучылар профессияһен хайлаучы яшьтәр бик ханаулы дип әйтермен микән. Хайлайдар алар. Хайлайдар, әлбәттә. Менә эшләргә сынапта без менә күмәкләп күтәрәбез инде укытучыга. Менә ничек лайыклы эш хакын. Мохтаҗлык бар укытучыларга бүген. Бар. Яшьтәр менә дөрес кенә әйткәндә бүген киләләр, без алардан кай вакыт сорайбыз инде, әйдә һинең опытың бармы, ничегрәк дип. Әлбәттә, без менә безнең лицейда ул эш өстендә эшләйбез, яшьтәрдә ялеп итәбез. Шул ук вакытта менә наставничество, бондар, мотор итеп эште тапшыру мәсьәләсендә оештырырга тырышабыз инде. Элек ничек була торгайны барыбер килә, кем күпмеләр тәҗрибә туплай һәм башка. Хәзерге яшьтәргә бит инде хәзер алдыңа килтереп алып килдең, югары күп итеп эш хакы бир, бәлки дөрес заман талабылар, әмма икенче яктан менә һәйт бит инде совет усырында шәхес булып формалашкан һәм тәрбияләнгән кешеләр улай гына булмаганын, яулап табылган кадерлерәк һәм баскычлар булып күтәрелергә кирәк икәнлеген барыбер яхшы аңлайсыз һәм шундый тормыш уны үзе яйлап исбатлай бит инде һәм менә специалист булып, белгес булып әдрәк формалашам дисәң, менә ул туралы аңлау гына түгел, дөрес әйтәгез, ул баскычларда берәмләп шайтып атлап үтәргә кирәк. Етәкче булам дисәң. Яхшы етәкче, көчле директор, ул нинди булырга тиеш? Мәсәлән, үзегез яшь сактан үзегезгә карата талапсан көчле ихтиярлы булдыгызмы? Һәм һез усал директормы? Әйтә биреп куйдым бит инде. Гомумән етәкче булам дисәң, ул өлкәле, менә кайһы өлкәле генә булмаһын, ул өлкәне бердән үзең аңларга тиешең. Икенчедән, ул этаптар буйлап һин үтәргә тиешең дип уйлайм мин. Чөнки менә формалашыр өчен бер аз вакыт кирәк талап ителә. Яшьтәрнең бүген менә һез әйттегез бит инде, укып кына бетеп, капыл гына сразу етәкче булып торып, зур зарплаталар алып, әлбәттә ундайдар вундеркиндтар дип әйтәйек инде. Аның күк нидер бар, но тормыш бит ул. Тормышты аңлау кирәк. Етәкче булыр өчен әлбәттә төрле менә мин борынгырак вакытка исле әйләнеп кайтсак инде, бездә кадрдар мәсьәләһен үстерү һәм аны әзерләү бик шундай ныклы куелган. Хәзер бер төрле әдрәк, төрлерәк, йомшаграк бушрак булып китәләр. Һез тормыш шабактарын ару гына үткән, әйтеп үтәгез битне, һәм һәр студент туган йортыннан сыгып киткән һәр бала тормыш шабактарын үтәргә тиеш дип исәпләйсезме? Мин әле бабайлыкты, дедовщина дигән әйбердә күдеңдә тотам, чөнки ул ятактарда армиянан кем түгел бит инде. Шул балакайдарды дип әйтәйек, кәмһетү, мыскыллауды бер вакыт туктатып буласакмы, юкмы? Директор, депутат буларак берәй тәкъдимегез бармы? Балаларны укырга бергән атасы дер калтырап тормаган өчен, әллә бу шул тиклем табигый күренешкә әйләнгәнме? Юк, табигый күренеш түгелдер димин. Чөнки менә һәр уку йортының үзеннән каламы? Әлбәттә. Әлегелә баягы тәртип нигездә
Güzel мен нимә дип әйтмәкчемен. Моны мен үзем ата-әсәй буларак минем 2 кыз әле башлы булган инде, но бүген минем 10 класста укыган улым, ул бүген Өфөлә, моны Рами Гариповсындагы интернат гимназияла белем ала. Интернатта. Ну, мин бүген мәсәлән, без аны куркмай, берничектә моны хәстерләмәй түгел инде, үзе ул ошо тормыш хабактарын үтә торган дип, бүген әйтермен бик канагат бит. Балалар анда бик тәртипле, тәрбияле, уку белән булшалар, спорт белән булшалар. Моны һәрбер уку йорты бу мәсьәләгә мин уйлыйм үзенчәлекле караштырма бирде. Моны безнең лицейда, мәсәлән, бөтенләй юк дисәк, моны ул теге идеальный түгел инде. Әлбәттә, но безнең моны тәрбиячеләр, безнең ул өлкәлә шул тиклем зур эшләр алып барыла. Моны авыр гына балалар дип әйтәләр кай вакытта, трудные подростки. Безнең спорт кимәлендә, тәрбия эшләрендә, художественный самодеятельство бик зур эшләр башкаралар. Безнең ул яһәттән моны Салим Гараева Лилия Галиевна етәкләгән бүлексә дип әйтәм. Унда безнең тәрбиячеләр, укытучылар, безнең мастерлар, мен аларга сын күңелдән рәхмәтлемен, чөнки безнең тәрбиячеләр, безнең сотрудниклар балаларның кергәһендә моны нимә дип әйтәләр, бик безнең лицейда моны аның күк нидер күренешләр бик һирәк. Без булган һәрбер һәмнән интекләп тикшерү алып барып. Шулай һәм шулай булганда, инде лицейда балаларны спортка алыктыру югары кимәлдә дип аңладым. Булар мөгаен зур уңышларга ирешәләрдер, йырлайдар, бейдәрдер, чөнки итәкчеләре, директорлары йормын күңелле, көчле рухлы ысын ир-егет. Комплиментты кабул итеп алган. Һәм һуңгы парадокс, һөнәри училищелар, лицейдар, эшсе һөнәренә өйрәтүче уку йортлары аз түгел, әмма эшкә бар ирдә әле кайда карама ягылан, ябай эшсе һөнәре таләп ителә. Эш менән тәэмин итү дәфтәрендә тәүсиратта алырга мохтаҗлык, заводтар, фабрикаларда итмә ябай эшсе көсе. Буны ничек аңларга? Укытып торгалар да итмәйме, әллә укып сыккандар барыбер икенче юнәлештә эш табамы? Баягы әйтүемчә шәхси эшкуарлык, әллә эшләмәй яткандар күпме? Мин баштагы һорауга янә әйләнеп кайттым. Бик зур теманы, моны күтәрәгез, дөрес күтәрәгез. Моны мин бүген генә форумда ла ошо турала без барыбыз да һөйләштек. Моны федераль стандарттар дип һөйләйбез бүген, 3нче кимәлдәге бүген эш работодатель, без эшкә балаларны әлбәттә үстерәбез, сагырабыз. Шуны әйтеп үтмәкчемен, эшкә барусы, эш урыннарына барусы җитәкчеләр игътибар иткәннәр инде. Укусыны сыгару гына түгел, зарур, бергәләп эшләү. Әлбәттә, бүгенге көндә эшкә сакырусы кешеләрдә бу мәсьәләгә җитди карарга тиешләр. Без бергәләп эшләргә тиешбез. Һәм эшчеләрнең бүген нимә дип әйтергә инде? Сынапта без сыгарып торабыз, әмма алар төрле сәбәпләр белән кемдер әрмес авторына, кемдердер кияүгә сыгалардыр инде, бүтән төрле эшчеләр сынапта yetişмәй. Без был яһәттән нимә дип әйтмәкче булам инде, оптимизация дәврендә без яшәп киләбез. Безнең үзебезнең лицей артабан нинди генә формаларды алмаһак та, без һәр вакытта кирәкле лицей булып җәмгыятькә калырбыз дигән өметтәмен. Кем шикләнгән? Мәктәптә көмеш медалга тамамлагандар, башы Эйнштейндагы кебек тәгәрәп йөреп эшләгәндер. Һәдә укыра килгәне бармы? Вузга бармай сатапсызга. Мин бул туралы һорау биргәнем. Ундайдар дөресен әйтергә юк, но бездә бүген правительственный президент стипендияларына лаек булган укучылар безнең лицейда укыйлар. Эрудиттар, акыллылар. Һәм бүгенге һөйләшүне тамамлап, шуны әйтәм, улар теләй икән бүгендән килеп һөнәрлек лицей менән таныша ала, унда уку өчен бөтә шартлар бар. Әңгәмә һәм туз тура фикерләр өчен рәхмәт дибез. Инде бүгенге форумдан һуң һеҙҙе тышта бергә килгән коллегалар, егеттәр көтеп утыра машинала. Уларга сәлам. Тагы әйтер һүдегез булһа, рәхим итегез. Зур итеп рәхмәт, Гүзәл, сакыруга, моны шулай дип сакырганыгыз өчен. Ысынлап та бул проблемалар һөнәри генә, һөнәр бирү генә мәсьәләсе түгел. Алар тәрбияви мәсьәләләр, тарих кагылып киттек бит. Шәҗәрә, уның туралы аерым тагыла бер зур тапшырышлар кирәк. Шуңа һәргә үзегезгә лә уңышлар теләйм.
исемең дә гүзәл, передачаң да бик гүзәл. Рәхмәт. Ул кунагына карак бит ул Гайса Әхмәдулла. Бүген бездә кунакта Сибай калаһының 24-нче һөнәрлек лицей директоры, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты, кала советы депутаты. Бүген үзенең Ялан батыры дигән йырымнан эксклюзив өлеш менән тыңлаучыларны хайран итүче Гайса Әхмәдулла улы Хәсәнов булды. Ял һораулар күп, әңгәмә кызу барды, тыңлаучыларны телефон аша кабул итәргә сак кына мөмкинлек булмады. Уның өчен икенче бер әңгәмә калдырып әһәдгә ишегездә яңнан-яңа үрдәр, иҗади үрдәр, уңышлар теләйбез бар Юлдаш каналы исеменнән һәм тыңлаучылар исеменнән зур рәхмәтебезне җиткерәбез һәм әлбиттә хәерле юл. Егетләр, директорыгызды менә ул минең янда хәзер фотога төшерәм. Интернетка иртәгә әңгәмә буласак, yuldashfm.ru архив әңгәмәләр кемдер теләй икән, бу әңгәмәне өстәп кабатлап тыңлай аласак. Уңышлар һезгә рәхмәт. Төнге Юлдаш дәвам итә.